Türlü yazmış birgen bizge turmuş, biri bizge digizin, yoktısın. Sınavlardan turgan bulsan da sin, rahmetlimin sina yazmışım. Min Альбина Якупова, rahmetlimin sina yazmışım dip isimlengen өр яңа тапшыруда sizni көтүп калам. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Рәхмәтлемен сиңа язмышым дигән тапшыруыбызны башлыйбыз. Бу тапшыру безнең гади авыл кешеләренең язмышлары, тормышлары хакында барачак. Бүген безнең беренче кунагыбыз Филүс Кадим улы Шангариев белән әңгәмә булачак. Исеңдәме яратканы, карап йолдызлар атканы, төннәр буе көтеп ала идек таң атканы. Йолдызларны саный идек, үзе безгә сайлый идек. Алар безгә карап күз кысалар идек. Hayırlı gün, Filiz Efendi. Sağolunuz, hayırlı gün, Альбина ханым. Siz bizning rahmatlimin singə yazmışım dip isimlənген тапшыруның birinci qunағы. Sizə verəmiz. Үзегез белән таныштырып үтсәгез иде. Siz min белүемчә Караидел районыннан. Нәкъ шулай, дөрес. Чынлапта мин туып үстем Башкортстанның бәлки иң матур районнарының берсендә Караидел районында. Караидел районының Караяр авылында туып, күрше авылда Янсәйет авылында үстем. Матур табигать кочагында үстем. Шунда ук авылда 8 классны тәмамладым. Күрше авылга йөреп үстем инде менә интернат булды. Күрше авылда 2 классны бетердем, 9-ны. Интернатта тора идегезме? Интернатта тора идек. Андай заманы шундай булды, анда транспорт фәлән булмады менә. Язым көзен җыю йөрдек. Кышында дибетергә була 12 километрны атлап йөрдек. Үй сагындыра. Интернеттан качып кайтып киткән чакларда булгандыр. Интернеттан качып киткән вакытлар булмады атна ортасында. Андай неләр булмады. Менә ләкин җомга кайтып китәйдек. Җомга кайтып китәйдек тә киләйдек дүшәмбе. Менә укырга торып калайды безнең 3 көнә көн. Дүшәмбе белән җомга бик укылмайды. Шуңа күрә менә 9-10да укганда инде минем оценкаларда азрак түбән иде. Шул. Рәхмәтлемен сиңа язмышым тапшыруында. Бүген безнең кунакта Филүс Кадим улы Шангариев. Интернетта торганда яшьлек еллары, иң матур чаклар, нинди кызыклы вакыйгалар булды, сөйләп битмәссез микән? Интернетта гына түгел, гомумән авылда үскәндә, авыл яшьләрендә кызык күңелле шундый кызык моментлар бик күп булды инде. Аны искә төшереп барсаң алар күп. Иң истә калганы. Иң истә калганы дип интернетка дип әйттем инде, безнең йөртәләрдә транспорт юк. Кайчакта безнең йөртәләрдә ат белән. Буз кыш көне туңганнан соң инде буз буйлап ат белән йөртәләр иде. Бер тапкыр китеп барганда атның тәртәсе сынды. Юлда булган хәл, менә үзебездә шундый хәл булды. Тәртәсе сынды да юл уртасында алып бара иде. Ялгышмасам бер апа кеше, безнең минем классташның бер әнисе иде бугай. Шунда юлда туктап, урман эченә кирип, тәртә кисеп алып, яңана куеп шулай киттек кыш көне. Менә шундый хәлләр булды. Авыл егетләре 70 төрле һөнәрдә аз бит инде сезгә. Эшләп үскән балалар. Югалып калмагансыз. Эшләп үстек, чынлапта без мәктәптән соң безне гел алып китәләр иде, бездә совхоз булды. Җәен язын шунда пешәнгә инде, көзен бәрәнгә, еш кына йөрергә туры килде. Сез семьяда Филүс ничә бала үстегез? Әти-әнигез турында сөйләп битмәссез микән? Без гаиләдә 6 бала үстек, 3 кыз, 3 малай үстек. Зур гаилә. Әти-әниләр гади генә кешеләр. Әни минем дуңгыз фирмасында эшләде. Әти
аларга ошорга пеширип, менә котельныйда эшләдек инде. Сезнең гаиләдә бар идеме? Әтиәнинең була бит менә иң яраткан улы, иң яраткан кызы. Бәлки булгандыр да соң, алар безгә сиздермәделәр, дөрес эшләгәннәр. Әтиәни яраткан улларын, кызларын белдергә тиеш түгелдер дип уйлыймын менә. Алар безне бөтенебезне тигез яраттылар. Әти мәрхүм инде минем, ул әйтә торган иде, менә бармакта берсен киссәң, бөтенесе авырта дип. Шуңа күрә бөтен баланы бер тигез яраттылар. Эшне бүлеп эшлидерегез. Эшне бүлеп эшләйдек. Безнең балалар арасында да ара күп. Менә безнең иң олы абый 64 елына, иң кечесе 86. Анда кемдер инде төпчекләре үскәндә, инде зурлары, олылары инде өйдә яшәмәделәр уже. Киттеләр башкача. Бик матур гаилә булган. Фирүз әфәнде, сез бит инде менә нәрсә дип әйтим инде, шундай егет, шибәр, матур егет, сез яшьлектә спорт белән шөгыльләнгәнсездер. Спорт авылда без спортсыз булмады инде. Мәктәп елларында без, менә мин үзем елга буенда туып үстем. Безнең авыл матур, елга буенда. Елганың исеме ничек сезнең? Корәди, Уфимка диләр аны, Корәди. Без минем авыл Павловское водохранилище буенда урнашкан, яр буенда. Кыш көне матур булып туңып китә ул, ялтырап тора. Без ул мәктәп елларында хоккей уйный торган идек. Ул вакытта менә коймага җип белән коньки бәйләйдек тә, шулай шуып уйнап йөридек. Шайба урынына нәрсә иде? Шайба урынына шайба иде. Ну, кайчакта, конечно, анда әлбәттә ат тизәге дә булды. Анда чаклар. Шайба тизгә элеккән вакытларда булды. Шулай итеп хоккей уйнап чаңгыда шу шана шулай идек. Элек кыш көне беләсездер инде, сез авылда бит үскәнсез. Кыш көне пешән ташыганда атлар белән ташылар пешән. Анда урыны матур ул шул торып кала иде менә, шундый. Анда шана шуырга яхшы иде. Без шул шана шулай идек шулай. Сезнең характерыгыз бик тыйнак. Менә шул балачакта әйтеп үтәсез бит инде шайба диде дигез, елап кайтып китеп, элекләшеп йөрү, андай булдымы сезнең? Юк, андай нәрсәләр булмады. Түзәргә тырыштык. Авыртканда Шынагы үстегез. Әйе. Сез үзегезнең гаиләгез белән таныштырып үтмәсез микән? Мин узак еллар Сибир якларында яшәдем, Ноябрьск каласында. Менә мин хатынны таптым Ноябрьск каласында. Анда без бер-беребезне табыштык, яратыштык, өйләнештек. Тумышы белән Ноябрьск Юк, каласына ул тумышы белән Башкортстанның Әлшәй районы. Матур районнан. Әлшәй районында безнең кызыбыз туды Ноябрьск каласында. Шуннан инде 2006 елны кайтып киттек Башкортстанга. Бүгенге көндә инде менә без гаилә белән Уфада яшибез. Уфа шәһәрендә яшисез. Шунда ук эшегез үзегезнең нәрсә белән бәйле? Минем эш бөтенләй иҗат белән бәйле түгел, бөтенләй җырат. Күргән чакта тәүге тапкыр мин аңлаган идем барында, сине көткәнлеген йөрәгемнең сыкрап ярсып типкән чагында. Ә мин сине һәр чак белә идем, төшләрендә микән күргәннән, төннәремдә балкыр йолдыз идең, мин сине сөйгәнмен күптәннән. Ә
Emin seni her şak beleydim. Düşlerimde miken kurgenden, tünlerimde bal kar yıldız idin. Min seni sevgenmen köptenmen. Mecırlar boşkarılgan indi, turmuşuma kinet girdin edip. Kütmegende elle koydan kilip, yavlap aldın yürek kugen edip. Eminisini her şak beleydim. Düşlerimde miken kurgenden, tünlerimde bal kar yıldızımsın. Min seni sevgenmen köptenmen. Tavışını koynar sulaşını, min jırlarda guya işittim. Kükrегine başım salıttın, bir munga ting yürek tibeşin. Emin seni her şak beleydim. Düşlerimde miken kurgenden, tünlerimde bal kar yıldızımsın. Min seni sevgenmen köptenmen. Emin seni her şak beleydim. Düşlerimde miken kurgenden, tünlerime de bal kar yıldızımsın. Min seni kütkenmen köptenmen. Tünlerime de bal kar yıldızımsın. Min seni sevgenmen köptenmen. Min seni sevgenmen köptenmen. Bizning birinchi topshiruvimiz "Rahmatliman senga yozmishim" deb isimlanganda birinchi qonog'imiz Qoraydil yigiti Filuz Kadim uli Shangariyev. Ул автор boshqaruvchi. Filuz efendi, siz nechuk ijod yo'lina keldingiz? Mene birde yo'qdan bitinde mene shi'rlar, kuylar yozmisiz. Ул qaydandir kele, ilhom olirga kerak. Qaydandır kiledir endi ул. Ул maktab yıllarından indi men jırlay başladım. Her bir konsertda meni şiğarlardı, konsertlarda jırlap yürüydük biz. Kuylar, jırlar yoza başladım men yaңарак qana. Ул аны аңлатып булмай, нигәдер минем йоклaganda кулак төбендәге кайдадыр менә яңгыр bir көй килә. Йокларга ятканда, я йокларга инде торганда менә көй килә дә, мен тиз генә онытмас өчен аны диктофонга яздырып алам. Иң башта көй килә, соңдан инде сүзләрен язам. Яза алсам, сүзләрен яза алмасам, мин бөтен таныш шагыйрьләргә мөрәҗәгать итәм. Алардан яздырам сора. Бик матур икән. Сезнең күп җырларыгыз интернет челтәрләрендә, радиолардан, телевидениедән, зәңгәр экраннардан яңгырый.
Менә шушы җырларыгызның төрле менә хуш инде әти, Хушати. хуш әти дигән җырыгыз бар. Ул җыр әтиегезгә арналган дип уйлыйм. Сөйләп бетмәсез микән? Хуш әти дигән җыры ул 18 елны минем әти мәрхүм булды. Менә соңыннан менә әти мәрхүм булганнан соң күп сораулар, күп уйлар килде башка. Нигә менә шундый сораулар бирмәдем икән? Нигә утырып сөйләшмәдем икән? Дип соңыннан гына уйлар килә, әмма ләкин соң һәм әтигә мәрхүм әтигә багышлап яздым ул җырны. Авыр туфраклары җиңел булсын әтиегезнең, шундый балалар, тәүфикле балалар үстергәннәре өчен әти-әниегезгә зур рәхмәт. Тагын сезнең җырларыгыз бар, менә исеңдәме дигән бик матур җырыгыз яңгырый. Ул җыр турында да сөйләп бетмәсез микән? Мин әйттем бит инде, авыл баласы дип, авылда туып үстем. Анда яшьлек бик матур булды. Бик матур, аны сагынмый булмый. Нык сагындыра, ул үткән елларга кайтасы килә, ләкин кайтып булмый. Җырларда гына булса да кайтып киләбез, шуңа күрә ул матур узган яшьлегемне искә алып яздым ул җырны. Сез бит инде җырлар язгач гармунда да уйныйсыздыр. Мин гармунда бик нык уйнамыйм. Әзер үземчә генә, үзем өчен генә уйныйм. Үзем өйрәндем шулай. Кич авылда, яшь чакта гармун тартып бит инде. Элек шундыйрак иде безнең Капка клубларда. төпләрендә. Әлбәттә, клубларда без гел гармунда уйнадык. Дискотека дигән сүз бар иде, ләкин анда элеккеге магнитофон иде дә инде шунда 1-2 колонка. Күп чагы без гармунда, гармун уйнап, биеп, уеннар уйнап гармунга. Менә шулай. Күп балаларның бит инде менә кыюлыгы җитмәй, гармун уйнап җибәрә, күңел җырлый. Сез шуңа кушылып җырлый идегезме? Кушылып, мин җырлый идем дә, әмма ләкин мин бик оялчан булдым. Электән үк. Әле дә бик андый кыюлык юк. Бик сирәк җырладым. Менә әле җырлый башладым. Филүс әфәнде, иҗат юлыгызга әйләнеп кайтыйк әле. Тагын нинди җырларыгыз бар? Менә халыкка җиткерә торган җырларыгыз бармы? Яңадан язылачак җырларыгыз бармы? Шулар турында сөйләшеп алдык әле. Язылачак җырлар бар. Алла бирсә, менә 2 җыр яздырга йөрим. Якын айда, бу май, июнь айларында яздырмын дип уйлыйм инде. Үткән җырларга туган көнем белән дигән җыр. Миңа күп яздылар бу җыр турында. Мин җырларымны язганда инде әйттем бит, менә кайбер җырларга сүзләрем табылмыйм дип. Шул очракта мин кайбер таныш шагыйрьләргә мөрәҗәгать итәм. Бәра Шарипова белән 1-2 җыр, 3 микән яздым. Мин көйләрне язганда сүзләр кирәк дип мин аңарга язып җибәрәм дә, мөрәҗәгать итәм дә, ул минем көйгә сүзләр яза. Мин аңлыйм, ул уңайсызрак. Башта сез көйен җибәрәсез. Аннан шул көйгә мин көйен җибәрәм дә, моңлап ул сүзләр яза. Менә булай эшләгәндә аның уңайсыз ул. Ул бит башта сүзләр язылырга тиеш, сүзгә көй язалар. Минеке киресенчә килеп чыга да, менә Гүләр ханым Шарипова инде менә шул аң белән эшләп минем җайга керде. Аңарга зур итеп рәхмәт итәсем килә. Минем көйгә сүзләр яза, уларга язып җибәрә дә, мин менә шул җирне үзгәртеп җибәреп булмас микән димен. Ул үзгәртеп җибәрә, тагын менә шулай без аң белән эшләп 3 микән җыр яздык. Шулай Галия Сафиуллина белән яздык. Сагынма син мине дигән җыр белән. Бу җыр интернетта таралды күп кенә. Менә шулайрак. Сез күп кенә концертларда катнашасыз, районнар буенча йөрисез. Кем белән сез эшлисез күбрәге? Менә соңгы тапкыр Лилия ханым Латипова белән эшли башладык без. Аның концертларында катнашамын, рәхмәт аңарга. Концертларына мине чакыра. Менә сезнең бит инде концертларда катнашканыгызны күргән бар. Сезне тамашачылар бик йылы кабул итәләр. Сезнең үзегезнең сольный концертыгызны оештыру теләге бармы? Андый теләк
бар, әлбәттә бар, теләк зур. Әмма ләкин сольный концерт оештырырга күп финанс кирәк. Менә зур сәхнәләр, миңа язалар, күп язалар интернет шелтерләрендә, кайчан сезне зур сәхнәләрдә күрербез икән дип. Зур сәхнәләргә менер өчен финанс күп кирәк, спонсор кирәк. Спонсорлар сезне ишетерләр дип уйлыйбыз. Сезнең әле тормыш юлыгыз, иҗат юлыгыз алда. Амин, ишетсеннәр инде, амин. Ишетсеннәр, сез бит инде автор, башкаручы. Үзегез язасыз, үзегез җырлыйсыз, үзегез көйлисез. Сезгә иҗади уңышлар менә шул юлыгызда. Рәхмәт зур. Матур-матур шигырьләрегез, җырларыгыз туып торсын. И халыкта җырласын. Сез бит инде гади авыл кешесе дип атарга була. Авылдан чыккан, иҗат юлына баскан кеше. Безнең тапшыруыбыз рәхмәтле мин сиңа язмышым дип исемләнгән. Менә сезгә шундый сорау. Сез язмышыгызга рәхмәтлесезме? Сезнең өчен язмышны ничек күз алдына китерәсез? Үткән юл дипме? Ул язылганмы бер кайда? Ходай Тәгалә язып куйганмы? Менә шундый сорауга кай яклап җавап бирерсез икән. Язмыш катмарлы әйбер. Һәрбер кеше үз язмышын үзе язадыр дип уйлыйм. Ул язмышны язганда хатасы да була, ялгышулар да була. Аның ялгышуын, хатасын ниндидер вакыт узганнан соң гына аңлыйсың. Күренеп тора, еллар узгач инде күренеп тора. Ул ялгышкан хаталарны төзәтәсе килә, әмма ләкин кайтып аларны төзәтеп булмый. Шуңа күрә язмышны матур эшләр белән бизәргә кирәк. Ходай белән, яхшы эшләр белән, гаилә белән һәрбер кеше үзенең язмышын бизәп барырга тиештер дип уйлыйм. Кешеләр белән аралашканда, якыннарың белән, туганнарың белән, якты йөзең белән аралашсаң, кешеләргә мөрәҗәгать итсәң, язмыш шулай матур язылыр дип уйлыйм инде. Филус әфәнде, менә язмыш дибез бит инде. Сезнең язмышка орналган җырларыгыз бармы? Язмышка багышланган җырларым юк иде бүгенгә тиклем. Менә якын көннәрдә мин бу темага багышлап бер җыр яздырга йөрим. Бу җырның авторы мин түгел. Ирек абай Габдрахманов көе, сүзләрен язган бик матур сүзләр. Резида Файзуллина. Бу җыр тыңлаучыларга күңелләренә хуш килер дип уйлыйм. Озакламый без бу җырны ишетербез дип өметләнәбез. Алла бирсә, Сезгә иҗади уңышлар. Ирек Габдрахманов белән бергә иҗат юлларыгыз белән туры килеп, матур җырлар ишетергә язсын. Рәхмәт, рәхмәт. Филус әфәнде, менә сезнең үткән тормыш юлыгызны кире барсында күз алдына кире китереп, әйләнеп кайтырга туры килсә, кире язмышыгыз менә бала чактан алып бүгенге көнгә кадәр сез шушы юлыгызны, тормыш юлыгызны кире үтәр идегезме? Үтәр идем. Менә мин хәтта әйтеп үттем бит, кайбер ялгышкан хаталар да булды дип. Менә шул хаталарны гына төзәтеп, шул юлдан кире үтәр идем. Хаталарсыз да булмый бит инде. Ничек дип әйтергә инде, әгәр хата булмаса, безнең тормышка алга омтылыш булмас иде. Бәлки Без шул хаталарны төзәтә, үзебезгә яңадан матур тормыш төзибез. Шулай. Филус әфәнде, сез рәхмәтлемесезме язмышыгызга? Рәхмәтлемен. Язмышыма менә бүгенге көндә булган минем язмышым белән мин бик канәгатьмен, гаиләм белән, балаларым белән, якыннарым белән, туганнарым белән. Шуңа күрә мин бары тик рәхмәтлемен. Рәхмәтлемен сиңа язмышым дип исемләнде. Кадерле, хөрмәтле тамашачылар, сезгә ураза айларында исәнлек, саулык телибез. Шулай итеп, үзебезнең тапшыруда озын гомерле булсын. Изге Рамазан айларында башланды.
Кунакларыбыз гади булсыннар, матур булсыннар, холакшан булсыннар. Альбина ханым, чакырганыгыз өчен тапшыруыгызга зур рәхмәт. Бүген безнең кунакта Филүс Кадим улы Шангариев булды. Тапшыруыбыз "Рәхмәтлемен сиңа, язмышым" дип исемләнде. Кадерле, хөрмәтле тамашачылар, сезгә ураза айларында исәнлек, саулык телибез. Шулай итеп, үзебезнең тапшыруда узун гомерле булсын. Изге Рамазан айларында башланды. Кунакларыбыз гади булсыннар, матур булсыннар, холакшан булсыннар, күп булсыннар. Сау булыгыз. Исеңдәме яратканым, карап йолдызлар атканым, төннәр буе көтеп ала идек таң атканым. Исеңдәме яратканым, карап йолдызлар атканым, төннәр буе көтеп ала идек таң атканым. Yıldızlarına sonu iyiydi, özü bizge sayılı iyiydi. Onlar bizge qarab göz kısalar idi gibi. Yıldızlarına sonu iyiydi, özü bizge sayılı iyiydi. Onlar bizge qarab göz kısalar idi gibi. Исеңдәме матур кайын, Шишмә буендағы кайын, көтіп алайды тек икебезне кич сайын. Исеңдәме матур кайын, Шишмә буендағы кайын, көтіп алайды тек икебезне кич сайын. Yıldızlarına sonu iyiydi, özü bizge sayılı iyiydi. Onlar bizge qarab göz kısalar idi gibi. Yıldızlarına sonu iyiydi, özü bizge sayılı iyiydi. Onlar bizge qarab göz kısalar idi gibi. Sağınamın ul şaklarını, tünle yakkan uy şaklarını, kulğa kul tutunup ipke uzgan sokmaklarını. Sağınamın ul şaklarını, tünle yakkan uy şaklarını, kulğa kul tutunup ipke uzgan sokmaklarını. Yıldızlarına sonu iyiydi, özü bizge sayılı iyiydi. Onlar bizge qarab göz kısalar idi gibi. Yıldızlarına sonu iyiydi, özü bizge sayılı iyiydi. Onlar bizge qarab göz kısalar idi gibi. Bizge qarab göz kısalar idi.